Үзе турында һәм барысы да оның турында. Әлеге исем астында якташыбыз 8 китап, 20дән артык графика рәсемнәр авторы һәм гади сүз белән әйткәндә киң кырлы талант иясе Гакил Сәгыйровка багышланган китап дөнья күрде. 700 дәнәдә чыккан басманың авторы, Самар өлкәсендә нәшер ителүче Бердәмлек гәҗите баш мөхәррире Рәфкать Әхлиуллин кичә Биккол авылында китапны тәкъдим итү кичәсе узды. Bir вакыт Гакил абый авылга 12 тальян гармун кайтартты. И рәхәтләнделәр дә инде авыл малайлары гармун уйнарга өйрәнеп. Гакил Сәгыйровның бер туган энесе Наил аганың абыйсы турында сөйләр сүзләре бихисап. Әлеге истәлекләрнең күбесе яңа гына дөнья күргән китап битләренә дә урын алган. Гакил Сәгыйровны язучы, рәссам итеп белгән укучы әдипне бөтенләй башка образда күрәчәк. Мин бит Димитровградта эшлидем. Димитровградта эшләгәч кайтайдым һәр суббота, воскресенье, әни белән авыянна. Анда карап торасың, монда кеше эзелмейді избадан, ул илен. Укучылар килә иде, курттан көтүчеләр килә иде. Бөтенесе дә инде булса да вопрослар белән иләләр иде. Абый ул балаларга музыка дисәң дә, анда фотография төшерү дисәң дә, Гакил абый аларга өйрәтеп тырайданы. Китап үзе турында һәм барысы да оның турында дип атала. Самара өлкәсе губернаторы биргән грант акчасына нәшер ителә. Шагыйрьнең архивында сакланган, әле бер кайда да басылмаган кулъязмалар, матбугатта дөнья күргән истәлекләре, язмалары һәм әңгәмәләре, график рәсемнәре һәм фотолары урын алган анда. Мин алындым и аның архивларыннан бер кайда да басылмаган үзе турында, әтиләре, әниләре турында, аның көндәлекләре табылды, толы булмаса да, шуларны бергә басылган материаллары безнең газеталарда 90нчы еллардан бирле хикәяләре, очерклар басып, шуларны, истәлекләр, шуларны барсын да җыеп чыгардык. Ну, әйтәләр, яхшы укырлык, мин инде үзем канәгать түгел, тагында мин анда сыңыннан да әйттем, әле язучылар да табылыр, бу турыда күп язсаң да язып бетерлек түгел. Кичә Биккол мәдәният йортында китапны тәкъдим итү кичәсе узды. Очрашуга әдипнең туганнары һәм дуслары җыелган иде. Сәхнәдән язучының шигырьләре, аның сүзләренә композиторлар иҗат иткән моңлы җырлар яңгырады. Мен үзем Чишмәдә тордым, Гакил Әхмәттә торды. Арабыз 7 чакрым гына булмаса да, без яшь вакытта бер-беребезне белмичә яшәдек. Biz аны белән якын танышып киттек инде. Мен Забайкальдан хезмәт итеп кайткач 85нче елларда ул инде яткан иде. Ләкин аның белән беренче мәртәбә күрешеп, сөйләшү, аралашу башланып киткәч үк аның гариплеге күздән югала иде. Чөнки ул безнең кебек үзен киң кырлы сыйфаттагы булган, билимле, зиһенле, бөтен табигать белән кызыксынучан бер җегет иде. Миңа шунысы да ошады инде. Гакил Сәгыйров яшь вакытта аның Шәрифулла әтисе анарга 7 телле гармун алып биргән булган. Ул гармунчы да булган. Мин гармунда уйнап җибәргән вакытта аның ничектер күңелләре булганып китә иде. Күзендә яшь чыкмаса да мына әллә нинди яшьлеген сагынып, шушы гармунны күреп, сыкранып киткән булган шикелле була иде. Бу Гакил агага багышланган беренче китап булса да, соңгысы булмас ди оештыручылар. Умыртка сөягенә ясалган операциядән соң хәрәкәтсез калып, 17 яшендә тулар-тулмас түшәктә генә ятырга дучар ителгәч тә, тешләре арасына каләмен кабып, яңадан язарга, рәсем ясарга өйрәнгән талантлы шагыйрь һәм рәссамның язмышы күпләргә өлге булырлык шул.